Роберт абый кайткан. Güzel, bilesizmi? Ул başka dünya. Demek ki prodüksiyisi 119 сумнан да kim bulmayacak. Sen halkның başın қатырма қазір. Sen özünün bulay tırısızlarını böyle bitirsin. Onda yok, üyüp koruyorlar. Yaz keldi deydi o. Şkaftan açtılar da, çıkardılar kolay. Tuzanlı келеш, бары сақтыға шығыз әлі, көзетіңіз әлі. Әртіс тұрмышы башланды, гастроллер. Роберт абый кайткан. Бүләк алып кайтмаган. Bunda Selam dostlar. Assalamu alaikum cemaat. Менә бит сезнең белән кабат яңалыклар түгел тапшыруыбызда күрешәбез сезнең белән. Сен мине кунак буларак чакырдыңыз. Хәзер ярый, шулай булсын. Тукта, мин шуны әйтмәкче, ниһаять дуслар, узганатнан үзем генә сезнең белән фикер алышканым бит. Бүген инде менә Робертыбыз да кайтып җиткән. Роберт без инде алайда. Роберт та кайтып җитте. Роберт, ничек хәлләр, нәрсәләр? Интервью сыманрак. Güzel, bilesizmi? Ул башка дөнья. Барысы да бөтенләй Мәскәү бит. Юк инде. Юк инде, гади, шундай ук не Мәскәү башкалабыз, Россиянең башкаласы шулай урында тора, зур, конечно. Анысын Мәскәүне һәркем белә. Син безгә әнә шул ТНТда катнашкан программа турында сөйләле. Ничегрәк? Без әлегә бары тик команда белән барып, ничек дип әйтим, вечеринкаларда катнаштык. Бу инде материалны халыкка күрсәтү, ничегрәк, бәлкем теге икенче вечеринкага яңартып, материалны бар сыйфатлырак ясау өчен шундый вечеринкалар оештыралар. Бу сезнең теге репетиция кебегрәк әйбер булды. Дөрес. Сыер икәнсең, нәкъ өстенә бастым. Һәм инде 11-ме, әллә инде 17 марттамы безнең съемкалар булачак. Димәк, әлеге тапшыру минемчә апрель-майларда чыгарга тиеш. Төп сорау, син репетиция булды дидең, әйме вечеринка дидең. Әйме? Ничек кабул иттеләр соң? Шул вечеринкада булган. Син дөрес сорау бирәсең. Беренче концертның вечеринканың репетициясе һәм нәтиҗәсе Estağfirullah buldu. Tövbe. Bu naşar degen söz mü? Bu naşar degen söz, bilesің, ул нашаррак килеп чыкты. Biz көтмәгән, biz башкачарак була дигәнек, ләкин менә чыгышыбыз менә алайга төште дә китте. Biz башларыбызны имәдек дигәндәй, башларыбызны ничек дип әйтәм инде. Ярый, аның каравы репетицияда шулай булса, чын барлыкта концертында башкача булачак. Әйе, без махсус яңадан сорадык үзебезгә 28-не тагын бер вечеринка куйгыз әле безгә дидек. Без дәлилләдек, без дәлилләячәкбез дидек, әйме үзебезгә. Без үзебезгә сүз бирдек. Безне әлеге беренче вечеринка кыздырды гына. Беләсең, ачулар чыкты, ничек әле без татарлар менә шулай теге иктем чыгыш ясадык кебегрәк килеп чыкты инде. Менә икенчесендә инде без канәгать калдык, гүзәл. 7 ел чыкмаган килеш, biz менә каткан сөякләр каткан. Безнең бит аны Ильяс та сөйләде. Безне менә шкафтан ачтылар да, менә чыгардылар болай. Тузанлы килеш, бары сәхнәгә чыгыгыз әле, күрсәтегез әле. Без так, булаймы әле ул? Так, здравствуй. Алай түгел, здравствуй дияргә кирәк дигән сүздә беләсеңме? Аны яңадан өйрәнә башлады. Хәләтем элек менә теге яшь кинче уйнады бит әле квеннар, менә шуны хәтерләтә. Менә кызасың, монда адреналин. Җәмәгать, Алла бирсә, апрель-майларда карарсыз, үзегез бәя бирерсез. Без инде Робертка да һәм гомумән тулайым татарлар дигән командага зур уңышлар теләп калабыз. Амин. Роберт, менә син Мәскәүдә йөргән арада безнең Татарстанда яз җитте бит. Безгә март айы башланды. Син моны сизмидә калгансыңдыр әле шулай. Беләсеңме? Менә безнең шул уңайдан. Мин Мәскәүдән кайтып килеп беләм мондаймы? Монда кар. Яз бездә, Татарстанда, гомумән Россиядә, мин аны бер әйттем инде 4-5 апрельдә гына килә. Син халыкның башын катырма хәзер. Хәзер урамда кар ява. Яз килде дип әйтә. Анда юк, үеп кар ява. Яз килде дип әйтә. Минем сүзем башкада иде. Календарь буенча мартка кердек, безнең гадәттәгечә ай саен, яңа айга аяк баскан саен безнең ниндидер үзгәрешләр китерә тормышыбызга. Менә мин шул турыда әйтеп китмәкче инде, син үзеңнең булай иттереп сүзләремне белеп бетердең. Димәк, безнең мартта гамәлгә кергән төрле яңалыклар арасында алар инде күп төрле әйме менә иң шундый теге социаль яңалыкларга гына Димәк, безнең моннан соң хәзер марттан бирле барча тәмәке продукциясе 119 сумнан да ким булмаячак.
Менә шул. Бусы беренчедән. Һәм шулай ук марттан башлап безнең электр самокатлар, гироскутерлар, монотәгәрмәч дип әйтәләр инде, моноколеса һәм менә шундый теге йөрү девайслары чын транспорт чараларына тиңләштереләчәк икән. Менә шундырак яңалыклар. Моңа синең бу бит инде башта электросамокатлар. Хәтта берсендә дә йөргәнең бармы синең аларның? Юк, беләсеңме, менә берсендә дә йөргәнем юк һәм гомумән хәтерлисеңме, электросамокатлар чыккач кына бик күп алар белән бәйле аварияләр була башлады бит, әйме? Шуңа күрә, чынлап та һәм минем үземнең бер таныш кызым да шул электросамокаттан учкан иде. Бөтен аяк кулларын сыдырып бетереп, менә шулай башларын бәреп бетергән иде, әйме? Шуңа күрә куркыныч әйбер һәм аларны менә чын транспорт чарасына тиңләгәннәр. Хәзер бу моның белән нәрсә әйтәсем килә, дуслар? Әгәр дә инде тәмәке продукциясенә бәяне шулай арттырсалар, бу тәмәке тартучылар кимесен дигән максат белән эшләнсә инде, әйме? Безнең менә бу электросамокатларны шулай чын транспорт түренә тиңләү, бу димәк инде башка йөртүчеләргә дә юлларда игътибарлырак булырга чакыру. Оны бит инде күптәннән ясарга кирәк бит инде, әйме? Шулай да бит инде, ләкин менә беләдер бит инде, анда бит инде йөрүп түзүк, анда тизлек күп менә арттыралар бит инде тизлеген анда. Шул самокаттарда, аны бит инде 50-га җитәме инде ул. 47-ләр мине. Юк, минем йөргәнем дә юк, басырга да куркам. Буларның бөтенсендә дә йөргәнем бар. Монотәгәрмәчтә дә йөргәнем бар, самокатта да йөргәнем бар. Монотәгәрмәчтән чыксын. Ул куркыта ул барыбер. Башта әлбәттә куркыта, аны бит басырга кирәк бит әле башта теге. Ул гәүдәне ичтеп тотырга кирәк. Ул юк, бер бассаң нормаль китәсең. Йөрисең инде рәхәтләнеп әйем. Син нинди банк кушымталары белән кулланасың? Нинди банк кушымталары бар синдә? Барысы да бармы? Син аларны битермә зинһар өчен. Кулланмасаң да, чөнки киләчәктә алар хәзер App Store-дан юкка чыгачаклар. Мин нәрсә турында әйтәм? Мин Тинькофф белән кулланам, Тинькофф банкының кушымтасы белән кулланам, һәм ләкин ул App Store-дан алып атылган, ул юкка чыгарылган. Синдә калгандыр бит. Миндә калды. Һәм нәрсә дип язалар Тинькофф банкының неләрендә, теге яңалыкларында работаем в штатном режиме. Бер нәрсәдән борчылмагыз, переводлар, ниләр. Бу беләсеңме, Роберт, мин аны менә узган атнада да сөйләгән идем. Бу Американың безгә керткән яңа санкцияләр пакеты белән бәйле. Әйме, ләкин шулай да менә ул чакта да узган атнада да Тинькофф банкының үзеннән хәбәр иткәннәр, бу санкцияләр банк эшенә бернинди дә йогынты ясамаячак. Безнең гади халык өчен җафа күрмәячәк дигән сүз инде. Менә хәзер Альфа банкның кушымтасы юк ниде App Store-да. Дусларым менә карта ясаттылар үзләренә. Беләсеңме, ничек кайчан биләр SMS аша. SMS аша менә теге номерга җибәреп, шулай теге элеккеге заманга кайтабыз дигән хан заманындагы. Хан заманындагы ниләр безнең. Юк, туктале, бу iPhone-нар өчен генә бетерелгәнме ул или башка ниләр? Юк, iOS Android дигән. Безнең 2024 елда минималь хезмәт хакы күләме яшәү минимумыннан 17%-ка артык булачак, сумнарга күчергәндә ул 19242 сумга җитәчәк дип хәбәр итә Хезмәт министрлыгы. Бу яңалык нинди? Яхшымы, начармы? Бу белгәндәй. Бу нәрсә өчен инде? Кем белә нәрсә өчен? Гел Хезмәт министрлыгы шундый менә безгә мәгълүмат тарата, анда ул саннарга халык игътибар итәме юк? Былтыр 13 мең түгелме соң? Әллә тагын, Роберт, игътибар да иткәнем булды. Юк, мен тукта, Мурат бит инде, Мурат. Тукта, әйе. Мурат былтыр гына әле 13-14 тиеме? Ялгышмасам, шулай булды ул. Бу 2 ел içinde 19 меңгә, почти 20 меңгә күтәрелде дә куйдымы? Роберт, син хәзер ялгыш мәгълүмат әйтергә мөмкинсең, шуңа күрә бу аны бик нитмигә әле. Юк, мен теге белеп әйтеп түгел, менә төгәл шулай булды дип. Мин шамалап теге якынча әйтәм. Аны тикшереп буладыр дип уйлыйм мин. Тикшерәсе килми шул. Яз җитү белән безнең парктагы шугалаклар үз эшләрен туктата. Җитте, тәмам. Булды. Икенче елга әзерләгез үз. Димәк, шәһәрдә шугалакларны ябалар икән, димәк, Роберт. Син нәрсә генә әйтсәң дә, кар бураны яуса да, димәк, яз җитә дигән сүз. Мин килешәм. Шуга ябалар бит инде. Аны бит беләсеңме нәрсә? Аны бит хәзер үк япмыйлар. Аны яба башладылар гына. Ул как раз 4-5 апрельгә ябып бетерәләр дигән сүз.
Безнең Татарстанның яшьләр эшләре буенча министрлык, әйме? Кем белән Һәм аның берлектә? җитәкчесе Ринат Садыйков тиздән Татарстанда неформалларга каршы эш алып барылачагы турында хәбәр итте. Һәм бу программаны гамәлгә ашыру 2023-2025 елларга планлаштырылган дигән. Менә син хәзер күрдем, син әйме бу яңалыкны хәзер төгәлләштерәм. Неформальлар, кемнәр керә анда? Менә шушы неформаль бергәлекләргә, әйме, безнең күптән түгел генә син ул турда укыгансыңдыр инде, ЧВК Редан дигән. Реданмы? Әйе. Менә шул бергәлек дип әйтикме соң инде, әйме, шундый төркем барлыкка килгән, әйме, әйе. Һәм менә алар белгечләр әйтүенчә, алар үзен бик агрессив тоталар һәм аларның төп юнәлеше ул насилийничек була. Көчләү. Ул көч куллану, башкаларга каршы көч куллану. Менә шушы неформаль төркемнәр белән безнең Татарстанда көрәшәчәкләр дә инде. Бу дөрес. Монысы дөрес. Ләкин мин башта неформаль ниләр бергәлекләр белән ул теге рэперларда, неформаль рокерларда әйме. Алар белән көрәшергә кирәк түгел, киресенчә аларга ярдәм итәргә кирәк. Аларның иҗатына игътибар итәргә кирәк. Менә Рёданнарны, гафу ит, мин беләм, мин аны укыдым. Бу әдәм килгәндә бу каян килеп чыккан шундый ихтыяҗ яшьләр арасында, мин шуны аңлыйм. Мин аны укыдым. Бу япон мультигыннан чыккан, шундый бер төркемдә кемдер күреп алып инде. Шулай тарата башлаган, ул китә бит инде әкрен. Бу анимадан килгән әйбер. Япон анимасыннан килгән әйбер. Яшьләргә нәрсә кирәк? Шул бер генә әйтәсең дә, син Рёдан, ага, мин Рёдан киттем. Ул менә бар, икенчесе, өченчесе, дүртенчесе. Ул китә шулай җыйып. Роберт, шуның белән шул әйме бүгенгә төгәлләп торыйк әле. Мин тагын китеп торам. Юк, ләкин юк, мин икенче дүшәмбе көне булам. Син бер шулма, мин китеп кенә менә атна уртасына барыр, нитәргә барып килергә кирәк, съемкаларга. Бу инде хәзер безнең бик эшлекле кеше. Эшлекле, әйе. Шуның белән әлегә без тәмамлап. Гүзәл ордырта. Ышанам. Артист тормышы башланды, гастрольләр. Ярый, ассаламу алейкум җәмәгать. Сөйләшүен хәзер. Артист менә юк, давай түгел. Ярый, ассаламу алейкум җәмәгать. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.